Hürmetli tınlauşçıları, Minzey rayonu Ahmet avulunda. Bu avulның 300 yıllık tarihi var. Tabiat biraz özgerdi, yağmur da yağıyor, jil de ise. Mında beni şakırdılar. Şuşu avulda yaşayıp, icad etüşü, matur aileler bilen tanıştırgan. Benim karşımda Alsu Hanım. Alsu Hanım, avulum kız turunda biraz söylegiz әле. Bizning Ahmet avulu bundan 300 yıllar elek barlıkka kelgen. Şuşu urunga Ahmet isimli irat kelip oturgan. Hem şundan ekringine indi dağında yurtlar söyle başlagan. Biz hazır mine şuşu bizning avulda aytip keteyim indi talantlı şahıslar bik köp. Hem şunday şahıslarning birisi deb aytaylik Süleymanovlar ailesine barabız. Eydegiz. Ahmet tağına, Jilekli tağına deb aytsak da bula. Yakın tiravullardan, hatta şehirlerden de kileler. Birisinde yürüyüne sanadım 17 maşina idi. Allah, koysa şehirlerden kileler. Şollulardan da kileler, Zeyden de kileler. Özege jey aldınız mı bu yıl jilek? Jeydik. Mine biri de siz Ferittin abıyның yurttan көресіз. Бақшасынан көрінген чайынданың шау шешекте отыра, жей бойы сұқланып кетебіз. Ferittin абый өзі мешітке, зиyaratқа бик зор ярдәм ите тұрған кіші. Бері де міне Ferittin абыларға қаршы біздің ауылыбызның фельдшері Зülfira апай яшей. Шулай ук менә Биянай туфрагыннан ярала диләр бит инде киленне. Шулай ук шау шешектә утыра. Кыймаларыгыз таштан эшләнгәнме соң? Әйе, менә шундый итеп эшләгәннәр инде. Элек-электән шулай яратканнар, матур иттереп ясарга кыймаларны. Әйе. Менә килеп тә җитәбез Фәгыйлә. Сөләймановлар ие шушы була инде. Әйдәләр. Ие менә кичтә Кич утыралар. Әйе, кич утыралар. Süleymanovlar ailesi Emir abi, Gülfiye apa, onlarning qudog'i Yerezide, bizning avulibizning zaf klubi bek aktiv motor jırlay. Buları kurşilari Milavsha, shulay o'qituvchi bibliotekada ishlaydi. Nechek turmushlar var? Allohga shukr. Men o'zim tip Şuşa avulni qiyindi. Biz boshda Zey shaharida teatrda birga yurdik, shunda tanishdik. Ondan so'ng endi birga turmush qurib jibergandan so'ng birer yil yashagandan so'ng avulga qaytarga o'yladik. Ул o'zi Boshqirdiston yoqlaridan bo'lganlikdan endi yaqinroq avul. Anilar Zeyda Emirnikilar endi. Men qarayım менә sizning avulda ko'pmi kishi bilan сөйләштем. Шит шәһәрләрдә яшәп, үзләренең әби бабайлары, әти-әниләре торган нигезгә кайтып төпләнәләр икән. Шулаймы бу? Шулай, ие. Ташламыйбыз төп нигезне. Әле танышуның тарихында төптәнрәк әйтеп үтәргә кирәк. Шул театрда безнең Роберт Батулланың 50 яшьлек юбилеена арналган район буенча барды. Без Роберт Батулланың Шебен гөмбәсе комедиясын уйнадык. Җитәкчебез Татарстан атказанган мәдәният хезмәткәре Ринат Абыйгареев иде. Менә без шулай торып районда Роберт Батулланың 50 яшьлек юбилеен билгеләп үттек. Анда без Гөлфия белән җегет булып, кыз булып башлаган идек, әби бабай булып битердек ул төбдә. Алайса сез артистлар инде шулаймы? Менә безнең кавышу тарихы да шуннан башланып китте. Моңарга төп сәбәп әйтергә кирәк Батулланың Шебен гөмбәсе. Безнең таныган кешеләрдәген булар Шебен гөмбәсе диләр инде. Авылда шулай кич утырулар бар икән. Вакытыбыз булган сайын. Битергәч рәхәтләнеп күрсәтерләр белән җыелышып шулай кич утырабыз. Нинди җырлар җырлыйсыз? Әйдәгез берәр куплет безгә дә җырлап күрсәтегез әле бергәләп. Бик матур, бик моңлы җырлыйбыз. Кайсы җырларга соң?
бүтесін тиремелім шәжелі зирлерге батып бүтесін тиремелім Қолыңызда китап, бұл китап, ненде китап сіздің ауыл тарихы турында міне? Бұл біздің ауыл тарихы. Мұны менің абыйым yazған, Рафис Хасанұлы Шаймарданов yazған китап. Ол бұл китапны жазу үшін бик көп архивларда болды. 300 жыллык ауыл тарихында бик көп керектір, әйме? Керек, бик көп керек, бик көп yıllar эшләнелде инде бұл китап үстендә. Авылыбыз белән аңа бик зур рәхмәт әйтәбез инде. Без аның конференцияларын үткәрдек, шушы китапка багышлап. Тарихи шәхесләр чыкканмы авылыгыздан? Наил Дунаев, бар біз Колчерин, Князевлар бар біз. Наил Зайнуллин, Нәүзе безнең абыебыз Шаймарданов, профессор, доктор педагогик наук ул безнең Сургут Педагогик институтында эшли хәзерге вакытта. Авылыгызда Фурсаттан файдаланып әйтеп үтәргә кирәк. Безнең Рафис абыйга иртәгә Алла бирсә 65 яшь тула. Менә инде без иртәгә Казанга җыенабыз. Әйтәләр, авылыгызда 13 бала булган, мәктәп яшендәге, шулай да мәктәпне япканнар ди. Шулай ябылды, шул бик кызганыч булды инде. Бездә генә түгел, бөтен җирдә ябылды инде. Тирә-юньдә бәләкәй мәктәпләрне бетерү өстендә инде, күмәкләштерү өстендә шалып барылды инде, шунлыктан ябабыз диделәр. Укытучылар да эшсез калгандыр бит. Без үзебез эшсез калдык, 6 ай эшсез утырдык. Ул 6 айдан да күп эшсез утырды. Аннан соң мин инде үз яныма китапханәгә алдым, мин алданрак чыктым инде эшкә. Шулай итеп бергә эшләйбез хәзердә. Балаларны хәзер автобус йөртәме башка? Автобус йөртә, Мәктәп беткәч авыл бетә дигән сүз. Менә шунсы күңелләргә бик авыр. Авылында фирма булмагач, мәктәп булмагач, мен авылның балта белән чаба дигән сүз бит инде. Менә яшьләр нәрсә дип калырга тиеш? Һәм яшь гаиләләр дә авылларга кайта алмый, шулай бит. Юк. Бездә әнә шул Чаллы, Зәй шәһәрләре, Түбән Кама шәһәрләре якын булганлыктан, читтән кайтып, шәһәрдән кайтып төп нигезне ташламыйлар, шунлыктан гына. Яңгырда тамчылый башлады әле. Әйдәгез Казан кунакларын өйгә алып кирип сөйләйгә әле, сөйләшүне дәвам итәрбез шунда. Мантыйларда суынату, әйдәгез, әйдәгез. Йортларыгыз матур. Рәхмәт. Агач йорт.
Табын артында сөйләшеп утырыйк әле. Аллага шөкер, бик мул яшибез бит хәзер. Барсы да бар, бантилардан авыз итәрсез. Хәзер бит инде яшелчәләрнең өлгергән вакыты. Бу бәрәңге банты түгел, бу кабак белән ясалган. Әмир әфәнде, миңа кызык сезнең авыл тарихыгыз. Мин ишеткәнемчә, менә шушы басып чыккан китап белән зур презентация спектакль формасында оештырылган дип әйтәләр. Аллага шөкер, менә бу китап авылның тарихы шуннан башлана. Әхмәт дигән кеше үзенең 3 малае белән, хатыны белән менә шушы җирлеккә килеп чыгалар. Монда чишмәләрне, елгаларны ошаталар дагын, менә шушында төпләнеп калырга уйлыйлар. Китапның башлангычы шулай. Фотолар бармы китапта? Бар. Әйтәгез, сөйләгез. Аннары иң олы уллары солдат хезмәтенә алына. 25 ел хезмәт итеп кайта, ул урыс кызына өйләнеп кайта. Менә. Элек бит инде диннәр көчле булганлыктан, менә гаиләдә әти, әнисе кабул итмиләр. Инде моның хатыны Гәрдәле дигән авылныкы була. Шушы үзебезнең Шаллы ягында Гәрдәле улаймы? Менә ул инде мәҗбүр була хатын ягына китәргә. Аңарга анда исемне үзгәртеп кушалар, кем дип әле? Василий дип исемне үзгәртеп кушалар. Менә шулай иттереп, алар авылның теге башына килеп урнашалар, шунда йорт җиткереп, шунда яши башлыйлар да, менә шулай иттереп безнең татар өче, керәшен өче 2 урам барлыкка килә. Димәк, сезнең авылда татарлар да керәшеннәрдә. Безнең менә теге 3 та керәшен урамы дип атала иде. Бу 3 татар өче дип атала. Безнең тарихи кешеләр дә бар, менә бу кешенең рәсемен карасагыз, моның турында аерым әйтеп китергә була. Безгә Бу Федор Князев дигән кеше, бу бик укымышлы кеше була. Бу Алабуга укытучылар нинде укый. Сугышка чаклы инде. Менә сугышка алына, ул сугышта да була. Безнең менә шушы тау башында ниндидер келәт була. Менә ул шуннан кайтканда арып, алҗап, ачлыктан шул келәттә җоклый да, шуннан шир җоккан, рәхмәт калган дигән сүз була инде. Элек шулай бит. Менә шуның белән ул сугыштан кайткач, колхозның умарталыгына каравылчы булып урнаша. Һәм шуннан чыкмый шул территорияда гомер буе шунда гына яши. Авылга да кайтмый бер куяда. Хәтта шушы урмандагы умарталык территориясыннан да чыкмый, менә шушы кыяфәттә кеше яши ул. 78 яшында вафат булдымы ул? Менә шулай урманда. Гомер буе урманда яшәгән кеше менә бу. Менә элеккеге тамырлардан бүгенге авыл халкы нәрсә алган? Ул беренчедән әйтеп китәргә кирәк, нәрсә алган? Менә күрәм, сезнең авылда бик талантлы кешеләр яши. Ул осталары да бар, әйме? Монда иң беренчесен әйтеп үтәргә кирәк, нәрсә алган? Менә безнең әйтергә кирәк, керәшен шүлә татарчы дигән әйбер. Безнең бер вакытта менә бу авылда син керәшен мин татар дигән әйбер аерылмаган бер вакытта. Авылда бер генә мәчеткә юкмы? Мәчет берәү. Мәчетне менә минем хатынымның җәмәгатьнең әтисе Хәсән Сараутдин улы. Ул бастана итте безнең элеккеге 100 еллык үзенең ае куелды хәтта. Үзенең 100 елдан соң 100 элек төшерелгән айны 100 елдан соң кире куйдылар. Рәхмәт сезгә, мин кыскача булса да аңладым сезнең авылның тарихы турында. Алла бирсә, сез әйтәсез, киләчәктә авылның 300 еллыгын билгеләп үтәргә җыенасыз, ләкин менә шушы коронавируслар, пандемия сәбәпчелектән быел уздыра алмагансыз. Ул инде 17 ел булырга тиеш иде безнең 300 еллык. Тарихи вакыйгалар буенча инде, әйе. Әмма ләкин әле без әле алда өметләр бар, без аны оештыра алырбыз дигән. Оештырсагыз, мине дә кунакка чакырыгыз. Алла бирсә, моннан соң сезнең белән таныш булырбыз. Рәхмәт сезгә. Интернетлардан аралашып торабыз. Үзегезгә рәхмәт. Фәгыйлә, менә сиңа күрсәтим әле. Без бит авылда эш белән, теге тормыш мәшәкате белән генә ятмыйбыз. Ялда табабыз, күңел яраткан эшне дә, шөгыльне дә табабыз. Менә мин үзем шушындый сигү картиналар, табигатьне сигәргә бик яратам. Булар барсы да минем кул эшләрем. Елның 4 фасылы дип шушылай сигеп куйдым инде күңелмә шаганнарым сайлап.
Сез бу һөнәргә кайдан өйрәндегез? Аны инде теләгән кеше бөтен нәрсәгә дә өйрәнә ала. Теләк кирәк. Менә монсы минем кызымның кул эше. Ул алмазны обработка белән дип ябыштырып, безгә Бүләк ясаган картина. Ничек эшләгән бу моны? Алмаз төймәләр ябыштырып эшләнә. Субханалла, машалла. Нинди уңган булган кешеләр яши сезнең авылда? Менә монсы инде безнең шәҗәрәбез. Быел гына ясаттык. Монда 4 буын, 3, 5 буын. Юк, 1, 2, 3, 4, 5 буын. 5 буын кергән менә шәҗәрәгә. Менә бу мәчет безнең 100 еллык тарихи. Менә безнең җәмәгатьнең хатынының әтисе Хәсән бабай алынды моны җиткергә. Бу ташланды хәлдә, күрдегезме фотографиядан, әйме? Рәсемнән. Менә моңарга 9 ел гомере үтте ана шушы артыннан җиреп, эзләп, нитеп шулай. Бүтән абыйлар, Бүтән абыйлар, туганнар белән менә эчендә нинди эшләр бар, бүтән туганнар белән эшләдек, бүтән әйберен. Эзләп табып, ул вакытта безнең Рәшит Сәйтович Хамадиев җитәкче районыбызның җитәкчесе. Бер гасырдан соң үзенең ае куелды. Бу үзенең ае. Әйтегез әле, менә авыл тормышында әйтәләр инде, авылда тормыш кайнамый диләр, кайбер авылларда клубларга да яшьләр йөрми диләр. Менә авылның тормышын ничек җанландырырга? Андый сүзләр бар, аны күп ишетәбез инде. Мәсәлән, менә авыл советы председатель дип әйтик инде. Ул бер үзе. Менә мәдәният йорты директоры әйтергә кирәк, ул да бер үзе. Алар бер үзе генә бер нәрсә дә эшләй алмый. Мәдәният йорты директоры бер үзе чыгып сәхнәгә концертта куя алмый, или авыл советыда бер үзе генә бер нәрсә дә эшләй. Авылның йөзе, матурлыгы халыкның үзеннән тора, бердәмлегеннән тора. Уйышып яши икән халык, авылда матур була, күркәм дә була. үз күңелеңне үзең күрмәсәң, синең күңелеңне берәү дә күрмәй. Менә Тау башына салынган бер безнең авыл. Бер чишмә бар, якын безнең авылга ул. Авылыбызның ямен, суын, тәмен белән. Шуңа күрә сөям җаным, тәнем белән.